Казанның Шереккөл паркында 100 Тукай дип исемләнгән перформанс узды. Шараны Кореев театры Казан мэриясе белән берлектә оештырды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Синең өчен. Һәм дә менә сезнең өчен кем ул Тукай? Габдулла Тукай һәрберебез өчен үзенчәлекле һәм берничә төрле. Бөек шагыйрьнең шигырьләре дә кемгәдер туган авылын, бала чагын искә төшерә. Кыскасы, Тукай 100 төрле образ тудыра. Барлык образларында Шереккүлендә үткән Кореев театры артистлары башкарган перформанста күреп булды. Тукай ул татарның бір символы дисәм дә була, чөнки татар дисәм беренче чираттан да почмак, бәлеш, чәкчәк һәм Тукай диләр. Һәм ул татарның символы, һәм ул символ шундый дигән мода өчен генә, теге сүз өчен генә булып калдырган символ булып калмас инде, калмас дип ышанам, һәм ул чыннан да кешеләр өчен кыйбла нидер, пример үрнәк булып калсын иде дип. 100 Тукай перформансын 2 атна дәврендә әзерләгәннәр. Режиссер Илдар Гатауллин перформансның идеясы ничек туу белән уртаклашты. Без Тукайга килгәндә бик күп Тукайның репетициясенә әле кагылмадык. Без бик күп уйладык, ничегрәк тотынырга, ничек сөйләргә. Чөнки Тукай турында бик күп мәгълүмат бар, бик күп аның турында сөйлиләр. Һәм дә инде бер кичләрен шулай уйлап, мин инде артистларга сорау бирдем. Сезнең Тукай өчен ул кем? Һәм дә инде ул аңа нинди сорау бирә алыр идегез дип. Шулай итеп, безнең репетициялар тотынды. Һәрбер кеше, һәрбер артист үзенең композициясын алып килде. Һәм дә инде бу композициялардан без менә шундый төпле бер әйбер җыйдык. Идеясына килгәндә сценарий юк, монда чыннан да һәрбер артист өчен Тукайны якын күреп, Тукай аларның ишләрендә нинди хисләр тудыра, шуның турында сөйләдек без. Һәркемнең күңелендә Тукай үзенчә чагылыш таба. Әлеге чарадан соң тамашачы үз Тукайын тапкан дигән өметләрдә Динә Нәҗметдинова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.